Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссалату вәссәламу аля расулиллаһи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Хәерле көннәр, Аллаһ субхана тәгалә хәерле еллар насыйп итсен. Бүген ел башы, яңа ел башы. Беренче көннәре шушы гомеребездә Аллаһ субхана тәгалә ил көннәребезгә тынычлык биреп, тәннәребезгә сәламәтлек биреп, күңелләребезгә Аллаһы үзенең мәгърифәт һәм мәхәббәт нурлары белән нурландырып, үзенең якыннарын булуыбыз насыйп итсен. Балаларыбызга, тормышларыбызга бәрәкәт иңдереп, бөтен үзебезнең халкыбызга да, бөт барлык мөэмин мөселман өммәтенә дә Аллаһ Субхана Тәгалә хәер-ихсан насыйп итсен. Чөнки ел башында без киләчәктә берниндидер өмет баглыйбыз, Аллаһ Субхана Тәгалә юкка гына вакыт төшенчәсен билгеләмәгән. Узган елга бер хисап тотабыз. Хисапның да, мәсәлән, никадәр гөнаһ эшләдек, никадәр әҗер-савап эшләдек дип, гөнаһ кылганнарыбыз өчен тәүбә кылабыз. Аллаһ Субхана Тәгаләне тәүбә кылыгыз. Нәсух тәүбә кылыгыз, бүтән аны эшләмим дип тәүбә кылыгыз. Шул вакытта мин сезнең гөнаһларыгызны гафу итәрмен. Шул вакытта мин сезгә әҗер-савапларын да Бирермен, ди, һәм сезне туры юлга күндерермен, ди. Иншаллаһ Тәгалә, тәүбә кылып, булган гөнаһларыбыз, кимчелек, ялгышлыкларыбыздан һәм киләчәктә бер план төзибез. План дип Аллаһ Субхана Тәгалә Мә шә Аллаһу кана ва мә ләм яшә ләм якун. Аллаһ Тәгалә теләгән нәрсә генә була, теләмәгән нәрсә булмый дип һәрдаим кабатлыйбыз без. Тәсбихлар әйткәндә дә, намаздан соң да болай да әйтәбез. Ләкин Аллаһ Субхана Тәгалә безгә аң, акыл биргән. Шуның белән изгелекне һәм яманлыкны танырга мөмкинлек биргән. Аллаһы Тәгаләнең җәннәт юлы белән җәһәннәм юлын аера белергә бер форсат биргән Аллаһы Субхана Тәгалә. Шуңа күрә киләчәктә бу елларыбызда, ел башларыбызда шушыны чамалыйбыз. Менә шушылай Аллаһы Тәгалә кушканча яшәргә тырышырмын, фәләнчә Коръән укырмын, фәләнчә гыйбадәт кылырмын дип барыбер ниятлибез. Ниятләмичә булмый. Намазга басканда да ниятлибез. Кемдер әйтә, планлаштырып булмый ди. Әмма планлаштырып булмаса да без ниятлибез бит әле. Намазны ахырына кадәр укып бетерә алмасак та, бетерәбезме, юкмы белмибез, ләкин ният кылабыз. Илаһи, ният кылдым дүрт рәкәгать намазны үтәмәккә яки өч рәкәгать намазны үтәмәккә дип. Тәкбирләре, Коръәннәре, сәламнәре белән ниятлибез бит. Сәлам, ягъни намаздан чыгу белән. Әллә Аллаһ Субхана Тәгалә безгә ул гомерне бирә, әллә юк. Биредә дә шушылай ук. Без ниятләп куябыз. Изгелектә булырбыз дип. Фәләнчә өйрәнәбез, фәләнчә гыйбадәт кылабыз, фәләнчә зикер кылабыз, фәләнчә Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз дип. Шуңа күрә хәерлесен ниятләргә кирәк. Хәерлене ниятләсәң, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерлесен насыйп итәр ди. Гыйлем мәсьәләсендә дә әнә Аллаһ Субхана ва Тәгалә һәрдаим безгә Кур, кул, кур Рабби зидни гыйльмен ди. Ягъни гыйлемемне арт, арттыр, арттыр я Раббым дип шушылай дога кылыгыз ди Коръән аятендә. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу инде Я Раббым, мин сиңа шайтаннан сыгынган кебек файдасыз булган гыйлемнән сыгынамын ди. Һәм миңа файдалы гыйлемне генә насыйп ит, ди. Менә шушы киләсе елларда да без үзебезгә файдалы гыйлем сорыйбыз. Ни өчен файдасыз һәм ни өчен файдалы? Чөнки булган бөтен гыйлемнәр, бөтен шушы туплаган Аллаһ Субхана Тәгалә биргән Коръән гыйлеме булсын, сөннәт гыйлеме булсын, шуның үти алырлык дәрәҗәсе генә бездә кала. Шибли рахматуллаһи галәйһи Нәрсә ди безгә? Үзенең бер шушы сөйләгән сүзләрендә мин ди 400 хәзрәттән гыйлем алдым ди. 400 хәзрәттән, олы-олы галимнәрдән, 400 галимнән. 4000 хәдисне ятладым ди. 4000 хәдисне ятладым. Шуның берсен генә тотарга насыйп булды, ди. 4000 хадис арасыннан ятлаганнан соң берсен генә сайлап алып, шуны тоттым, ди. Аллаһ Тәгаләгә якын кол буласың килсә, Аллаһ Субхана Тәгаләгә гыйбадәтеңне кызганмыйча, төннәрен гыйбадәттә тор, дип. Чөнки Абу Хамид әл-Газали әйтә, бик күп әнә Пәйгамбәрбез саллаллаһу дә әйтәләр, һәм галимнәр дә шулай теге вафат булганнан соң аларны төштә күрәләр. Җунайд әл-Багдади дигән олы галим вафат булгач, олы әүлиялардан, Ничек соң, син шул кадәре Аллаһы Тәгаләнең сөеклесе, Аллаһы Тәгаләнең якыны идең, шул кадәре галим идең, дип, бик күп шәкертләренең, йөзләгән шәкертләренең бер юлы төшенә керә. Шунда сорый бер, берсе. Сорагач, әй, ди, бөтенесенең төшендә, йөзләгән кешенең төшендә әйтә. Әгәр дә төнлә торып ике рәкәгать тәһәҗҗүд намазларын укымый укый торган булмасам, калган бөтен гыйлемем, бөтен гамәл-гыйбадәтем бернинди ярдәмгә мөмкинлеге юк икән, ди. Көннәр буе шуның кадәр галим бит әле ул, шуның кадәр зур әүлия, Аллаһ Субхана Тәгаләнең иң якыннары, иң сөеклеләре. Төнлә нәрсә дигән сүз? Үзеңне көндез дә, төнлә дә кызганма дигән сүз. Гыйлемне өйрәнәсең исә, аны файдалы җирләргә кулланырга өйрән, ди. Безнең, әлбәттә, ничә елдан бирле бөтенесе галим булмакчы була. Әнә безгә мөмкинлек бирелгәннән соң, 90 нчы, 80 нең ахырында, 90 ның башларында мөмкинлек бирелде дә, бөтенесе дә беркемнең дә теге гамәл гыйбадәт кылырлык дәрәҗәдә генә гыйлем өйрәнәсе килми. Күпчелек халык алай түгел дә, ләкин Бар, бик күп халык шулай. Шул бөтенесенең дә галим буласы килә башлады. Галим булырга кирәк булгач, тизрәк, тизрәк зур-зур галимнәрдән, тегеннән, моннан, Коръәннән, тәфсирдән хәдис ятлый башладылар, монсын әйтә башладылар. Коръән хәдисчеләр килеп чыкты, Коръәнчеләр генә килеп чыкты. Башта Коръән хәдисчеләр иде, башта саф ислам дип йөриләр иде алар, чиста ислам дип. Аннан соң Коръән хәдисчеләр дип чыктылар. Аннан соң инде хәтта Коръәнчеләр килеп чыкты. Коръән белән генә барабыз дип, хәдисләрне кабул итми башладылар. Кабер газабы юк дип, хәтерегездә булса. Кабер газабы юк дип, ул хәдистә генә күрсәтелгән. Коръәннең аяты юк дип чыга башладылар. Гыйлем нәрсәгә китерде? Абу Хамид аль-Газалига әйтә, ике төрле гыйлем бар ди. Фарзул гайн дәрәҗәсендә булган гыйлем һәм фарзул кифая. Фарзул гайн безнең өчен, гомум халык өчен. Нинди ул? Ни өчен без шулай гыйбадәтел исламиягәләргә җабышабыз? Ни өчен без шуның кадәр теге э, булган әнә мохтасар гыйлем хәлләргә җабышабыз? Бу һәрбер кешегә дә гамәл гыйбадәт кылырлык дәрәҗәдәге тиешле, алырга тиешле, өйрәнергә тиешле гыйлем. Фарзул гайн. Аны белмәгән, шуның дәрәҗәсендә белмәгән, гыйбадәтел исламия дәрәҗәсендәге, мохтасар гыйлем хәл дәрәҗәсендәге гыйлемне белмәгән кеше адашачак. Фарзул кифая бар. Меңләгән, йөзләгән кеше арасыннан бер генә кеше гыйлем, гыйлем фарзул кифая дәрәҗәсендәге булган зур бер галим була ала. Безнең бүгенге көндә бөтенесе син дә мулла, мин дә мулла дип теге халык юкка гына әйтмәгән бит. Атка печән кем сала ди. Бөтенесе галим булды, бөтенесе теге бармакларына тирес тә тидерергә теләмиләр, кулларын бармакларын җәеп йөриләр, авылда шулай сөйлиләр теге. Як-якка бармакларын җәеп йөри, көрәк тотарга кеше калмады ди. Менә шуннан, чөнки гыйлем булса файдалы гыйлем булсын. Гомум халыкка Әнә Җунайд әл-Багдади булсын, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте, төнге нәрсә мине коткарасың дигәч, Әнәс бин Маликка да, нәрсә син мине коткара? Төнлә үзеңне кызганмыйча уятып, Аллаһ Тәгаләгә ике рәкәгать гыйбадәт кылып алу. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи нишли? Төне буе аягы шешеп чыкканча кадәр төнге намазда тора, тәһәҗҗүдтә тора. Бер тәһәҗҗүден калдыргач, башын күтәрми. Я әтием, ди, җылый бик каты. Я әтием, ди, хәзрәти Фатыйма, радиаллаһу тәгалә ганһа, кызы әйтә, нәрсә булды, ди? Нәрсә булды, ди? Аллаһ Тәгалә гафу итми мине, ди, хәзер, ди. Тәһәҗҗүдем калды, ди. Чөнки тәһәҗҗүд фарыз иде пәйгамбәрләргә. Безнең өчен безнең өчен сөннәт булып калды, нәфил булып калды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ваҗиб булды, фарыз булды. Аны үтәргә тиешле бер тапкыр калдырды. Ягъни бер гамәлен калдырды, төнге намазын. Башым сәҗдәдән башымны аермыйм, әгәр дә гафу итмәсәң. Кемне гафу итмим ди Аллаһ Тәгалә әйтә? Үзен түгел. Шушы тәһәҗҗүден калдырган өчен, я Расулуллаһ, өммәтең һәлак булды ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә. Башымны, башымны күтәрмим, ди. Сәҗдәдән күтәрмим башымны, Аллаһымма гафу итмәсәң. Гафу иттем, жартысын, ди. Шуннан соң Фатима радиаллаһу тәгалә ганһа килә, әтиемнең өммәтен, әтиемне һәм аның өммәтен гафу итмәсәң, мин дә шушында сәҗдәдә үләм, я Раббым, дип, ул да килеп кушыла, икәүләшеп әтисе белән шушылай сәҗдә кылдылар. Гафу иттем, ди Аллаһ Субхана Тәгалә, ахыр чиктә, ахырына кадәр гафу иттем, ди. Шундый дәрәҗәдә. Гыйлемне алабыз икән, гыйлем ул гамәл кылырлык дәрәҗәдә булырга тиеш. Нәрсәгә шуның кадәр гарәп телләре өйләнәләр, өйрәнәләр кешеләр? Нәрсәгә шуның кадәр Коръән ятлыйлар, шуның кадәр хәдис ятлыйлар? Әгәр дә хәтта бер нормаль иттереп намаз да укый белмәгәч, бидгать намазлары укучылар күбәйде, әнә күрәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, "Саллу кама раайтумуни", мине күргән рәвештә намаз укыгыз. Фаскуту фис салат. Тып-тын торыгыз. Хушуг белән укыгыз, селкенмәгез. Күрәбез ана. Мөслим хәдисләрендә, Мөслимдә, сахих хәдисләрдә дә килә. Нәрсә кояш астындагы ат бер туктаусыз койрыгы белән чебен куган кебек постоянно кулларыгызны бутап торасыз ди намазда ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе дә бар бит. Хәзер инде ул сахих түгел дип чыгучылар башлады. Сахих Мөслимдәге хәдисне сахих түгел дип чыгучылар да башлады. Ул аның турында түгел ди. Ягъни гамәл кылырлык, син намаз, тәһарәтне алырлык дәрәҗәдә Коръәнең Коръәни Кәримдә аякларыгызны җуыгыз дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә, аякларыгызны жуганнан соң кигән, өстенә кигән читеккә мәсех кылыгыз дип әйтеп торганда, карыйсың хәзер бүгенге көндә носкига мәсех кыла башладылар кайберләре. Аның нинди намазы? Тәһарәт нәрсә өчен алына? Иң беренче намаз өчен. Тәһарәтең камил булмаса, намазың юк. Син шуны да белмәгәч, син шушы мохтасар гыйлем хәл дәрәҗәсендәге, гыйбадәте исламия дәрәҗәсендәге бөтен кечкенә генә балалар да безнең революциягә кадәр булган бабаларыбызның балалары кечкенә беренче класс баласы да белгән нәрсәне син Шундый зур дәрәҗәдәге университетлар бетереп тә, ислам университетлары дип аталган, ислам институтлары дип аталган олы-олы зур мәдрәсәләрне бетереп тә, син әгәр дә тәһарәтнең дә аякны җуырга кирәк икәнлеген белмәгәч, җон носки яки нәзек носки өстенә мәсех кылырлык дәрәҗәдә булгач, нинди, ни, нәрсәгә ул гыйлем? Нәрсәгә ул гыйлем намазыңны да син төгәл иттереп укый белмәгәч, намазны бары тик кемнәрнеңдер ачуын чыгарыр өчен, менә минеке дөрес, мине күрсеннәр әле дип әйтер өчен, тәсбих тә тарта белмәгән рәвештә йөри торган булсаң, ни өчен ул гыйлемне өйрәнәсең? Шуңа күрә Әбу Хамид әл-Газали әйтә, ике төрле гыйлем бар, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм белгертте, ди. Берсе гыйлем фарзул гайн, гыйм намаз укырга, Зәкят түләргә, ураза тотырга, хаҗга барырга, шушы зикер-тәсбихларны әйтергә тиешле дәрәҗәдә, белерлек дәрәҗәдәге гыйлем. Һәрбер кешегә кирәк белергә. Ислам диненең биш баганасын. Ни өчен? Гыйбадәт кылыр өчен, бәхәсләшер өчен түгел, спорлашыр өчен түгел, бер-береңне каһәрләр өчен түгел. Гыйбадәт кылыр өчен, Аллаһ Тәгаләгә үзеңне кол икәнлегеңне күрсәтер өчен. Мин кол, я Раббым, мин кол булуымнан разый бул, я Раббым, дип әйтер өчен. Икенчесе фарзул кифая. Җәмгыятебездә берничә кеше галим булса, безгә шуларны аңлатырлык дәрәҗәдә, белмәгән әнә сорауларыбызга җавап бирерлек дәрәҗәдәге булса, ул фарзул кифая була. Җеназа намазы кебек. Җеназа намазында бит бөтен кеше укымыйча, бер өлеше укыса, җеназа бөтенесенең өстеннән төште. Мәсәлән, мәчеттә хәзер бер җеназа китерсәләр, мәчетнең бер өлеше чыгып, берничә кардәшләребез чыгып җеназа намазын укып җибәрсәләр, шушы мәчеттә утыручыларның бөтенесенең өстеннән төште. Менә шундый гыйлем бар, ул да берничә кеше, берникадәр кеше өйрәнсә, калганнарының өстеннән төшә ул гыйлемне йөкләү фарызы. Таләбел гыйльми фаридатун ликулли муслим вәл муслимат дип әйтсә дә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи гыйлемне таләп итү бөтен мөэмин мөселманнарга фарыз булды дип әйтсә дә, фарзул гайн һәм фарзул кифая бар. Менә бүгенге көндәге фетнә нәрсәдән? Син дә мулла, мин дә мулла ди. Әнә сорауларга җавап бирерлек дәрәҗәдәге имамнар, муллалар бар. Калганнарыбыз, әгәр дә безгә ул йөкләнмәгән икән ул вазифа, мәхәллә тарафыннан йөкләнмәгән икән, калганнарыбыз нишлибез? Муктади булабыз, иярәбез. Нәрсә дибез намазда? Оедым ошбу хазир имамга. Хәзер каршыдагы булган имамга оедым, иярдем. Ул нәрсә эшли исә, Раббым, мин дә шуны ук эшлим. Аныкын кабул иттең исә, минекен дә син кабул итәсең, я Раббым, дип өйбез. Гыйлемдә, тормышта да шулай ук. Менә шушы гыйлем бар икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи хәдисен искә төшерергә кирәк. Аллаһумма әсәлүкә гыйльмән нафиган ва агузу бика мин гыйльмин гайри нафигин. Синнән файдалы булган гыйлемне сорыйм, я Раббым, ләкин файдасыз булган гыйлемнән шайтаннан качкан кебек сиңа сыенам, Раббым. Файдасыз гыйлем нәрсә? Тормышта, гамәлдә куллана алмый торган гыйлемең. Тормышта гамәлгә кулланмыйсың икән, аны өйрәнүнең файдасы юк, аның өчен кыямәттә җавап бирәсең, ләкин бу дөньяда кулланмаган килеш җавап бирү ничек була? Алла сакласын. Аллаһ Субхана ва Тәгалә файдасыз гыйлемнәрдән сакласын, файдалы гыйлем белән гамәл кылырга насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабнар. Аллаһу акбар.